Барча мактау данлаулар, хөрмәтләүләр, безнең түбәнчелекләребез Аллаһ Тәгаләгә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыклауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бузыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без аңа сыенабыз. Кемне Аллаһ Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһидлек бирәм, чынлыкта Аллаһтан башка илаһ юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк һәм шаһидлек бирәм Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сахабаларга, табигиннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөмин мусламаннарга Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва бәрәкәтләре булса иде. Беренче буын мусламаннар турында сөйләгәндә, бигрәк тә инде шушы сахабалар турында сөйләгәндә без бик күп гыйбрәтләр алабыз. Чөнки менә шушы Раббым Аллаһ дигән өчен генә алар йортларыннан да куылдылар, алар үтерелделәр, бик күп сынаулар килде. Һәм шуның белән бер рәттән шушы сынаулар белүебезчә аларны ныгытып кына барды. Һәм менә шушының сәбәпләренең берсе Аллаһ Раббыбыз Куръанда менә бу дөньяга килгән сынауларны инде булай дип әйтә. Дөреслектә ди, күбеккә килгәндә ул һәрбер файдасыз әйбер кебек юкка чыгачак ди. Аятта менә шу забат дигән әйберне инде күбек дип тәфсир кылалар бит инде шушы агым өстенә кайчагында менә көчле агым булганда агым өстенә күбек җыела. Һәм менә шушы күбек күпме генә җыелса да ул иртәме соңмы юкка чыгачак. Һәм Аллаһ Тәгалә дә әйтә, менә шушы агым ул безнең динебез, безнең иманыбыз. Һәм иман өстенә менә шушы килгән сынауларны Аллаһ Раббыбыз күбек белән чагыштыра дип әйтәләр. Һәм ул һәрбер файдасыз әйбер кебек юкка чыгачак. Мәгәр кешеләргә файда китерүче әйбер җирдә кала дип Аллаһ Раббыбыз әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәм аның сахабалары шул исептән килгән бөтен сынауларны да җиңел итеп кабул иттеләр. Алар пушаманга төшмәделәр бер вакытта да. Чөнки алар белделәр, бөтен әйбердә бу дөньяда ул Аллаһ Тәгаләдән икәнлеген. Менә бу турыда да бик күп кеше инде әлхәмдүлилләh сөйли инде бөтен әйбер Аллаһ Тәгаләдән икәнлеген әйтеп йөри. Мәгәр инде эшкә килеп терәлгәч, менә шушы ниндидер инде зарлану килеп чыгарга мөмкин. Зарлану, канәгатьсезлек булган хәлең белән, алып торган урының белән һәм инде эшләгән эшең белән канәгатьсезлек килеп чыгарга мөмкин. Дөреслектә һәрбер мөмин мусульман ышана һәрбер әйбер ул Аллаһ Тәгаләдән икәнлегенә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белгән һәрбер хәлне, һәрбер эшне дә әгәр дә инде яхшы гына тырышкан очракта аны уңай якка хәл итеп булачагына ышанган. Һәм ул еш кына Аллаһның инде шушы сүзләрен кабатлый торган булган кутси хадис. Мин кулым минем турында уйлаганча, әгәр ул минем турында яхшы фикердә булса, мин аңа яхшылык кылырмын. Әгәр ул минем турында начар фикердә булса, мин дә аңа шулай мөгамәлә кылырмын дип. Һәм шунла икенче бер хадис, моны шулай без бик еш кабатлыйбыз, бик күп укырга туры килә. Бу хадистә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мусульман кешенең хәле гаҗәптер ди. Мондый аның һәр хәле аның өчен хәерледер. Мондый үзенчәлекләр бары тик аңа гына хас. Әгәр аңа яхшылык килсә, ул шөкер итә, һәм ул да аңа яхшылык була. Әгәр сынау килсә, сабыр итә, һәм ул да аңа яхшылык була ди. Хәерлелек булып языла. Бу хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мусульманнарга килә торган бөтен хәлне дә инде яхшы икәнлеген, аның өчен хәерле икәнлеген аңлата. Һәм инде мусульман һәрбер хәлне дә, килгән изгелекне дә, килгән сынауларны да ул ризалык белән кабул итәргә тиешлеген аңлата. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушындай карашны сахабаларда да булдырды. Мисал өчен Әнәс ибн Малик радиллаһу анху хәбәр иткәнчә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән ди: "Уңышсызлык дигән төшенчә юк. Мин барысында яхшыга юрауны үстен күрәм" ди. Һәм сахабалар менә шу яхшыга юрау, тафаул дигәнне инде, оптимизмны нәрсә соң ул дип сорагач, ул әйтте: "Бу матур, яхшы сүз" ди. Һәм инде менә шушы без беләбез бит инде бу дөньяда вакыйгалар бер-берсен бик тиз инде алыштырып килә. Килгән сөенечне инде күңел төшенкелеге дә алыштырырга мөмкин. Күңелең төшеп китсә, инде аңа алмашка сөенеч тә килергә мөмкин. Һәм менә шушы кайбер кеше инде сөйли башлый, менә татарлар арасында да бар, теге
уңышсызлыклар килә башлады ди, урыслар әйтә, черная полоса дип сөйли башлыйлар бит инде. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйткән, иң яхшысы бүтән әйберне дә яхшыга юрау ди. Уңышсызлык кебек төшенчә мөселманнарны хәрәкәт итүдән, гамәл кылудан тыймасын. Әгәр берәр кеше күңелсез әйбер күрсә, әй Аллаһ, син генә яхшылык кыласың, һәм син генә кайгы хәсрәтне ярагайта аласың. Синең сәбәпле генә бездә гөнаһка кирмәскә көч-куәт бар, һәм синең сәбәпле генә бездә гыйбадәт кылырга көч бар дип әйтсен дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм өйрәтеп калдырды. Хәтта инде менә бу хадисның инде эштәлегеннән дә күрәбез, кешегә килгән сынауларда Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде шушы бүтән кешене дә Аллаһ Тәала белән элемтәсен яхшыртуга өндәде. Килгән сынауларда да мөселман кеше инде Раббысына мөрәҗәгать итәргә тиеш. Һәм без беләбез, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вәсәлләмне Таиф шәһәреннән куып чыгаргач, ташлар ыргытып куып чыгаргач, ул иң беренче Раббысына мөрәҗәгать итте. Һәм Аллаһ Тәала озак та көттермичә аңа җавап та җибәрде. Чөнки инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм бүтән әйберне ул үзеннән күрә иде дип беләбез бит инде. Хәтта инде менә шу уңышсызлыкка килүнең дә сәбәбе үзеннән күрде ул. Һәм инде Алла бәлки берәр үзендә җитешсезлектер бардыр дип борчылды, һәм Аллаһ Тәала аңа инде җавап җибәрде. Әй Мөхәммәд, алар сине ялганга чыгармыйлар, ләкин бу залимнар Аллаһның аятларын ялганга чыгаралар дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең инде дөрестлектә икәнлеген Аллаһ Раббыбыз үзе аклады. Һәм менә бу хадистә дә инде күрәбез, инде бүтән әйбер Аллаһ Тәаләдән икәнлеген танырга күрсәтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Һәм Аллаһ сәбәплегенә безнең инде сәҗдә кылырга, безнең Аллаһ Тәаләне тыңларга, гөнаһларга кирмәскә көч-куәт барлыгын инде Аллаһ илчесе ассызыклый. Аллаһ Тәала бирү сәбәплегенә без харамнан тыйыла алабыз. Аллаһ Тәаләнең ярдәме белән генә без Аллаһ Тәаләне таный алабыз. Аллаһ Тәаләнең ярдәме белән генә без намазларыбызны тургызабыз һәм башка изгелекләребезне эшли алабыз. Һәм кай вакытта менә шушы кешеләр бер туктаусыз искән җилләрне, бер туктаусыз яуган яңгырларны, гарасәтләрне инде теге ләгънәт кыла башларга мөмкин. Ләкин инде Аллаһ илчесе теге көчле яңгыр, көчле җил яки шуңа охшаш һава шартлары булганда, аларны ләгънәт кылырга түгеллеген, һәр даим дуга кылырга кирәклеген киңәш итә торган булган. Хәтта инде яңгыр ява башласа да, әй Раббым, хәерле яңгыр бир дип дуга кыла торган булган. Җил чыкса да, инде шушыннан, инде шушының начарлыгыннан, шуның зыяныннан Аллаһ Тәаләгә сыена торган булган Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Менә шушы Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең бүтән әйберне дә яхшыга юрауга өндәве ул бик үтемле тәрбия чарасы булып тора. Алдан ук кешеләрне инде ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм шушы яхшылыкка теге әзерли торган булган. Русча әйткәндә настраивать итә торган булган. Һәм менә шуның бер мисалы, Худайбия килешүен төзер алдыннан Госман радиллаһу анху китеп бара бит инде Мәккә мөшрикләре ягына, һәм Мәккә мөшрикләре ягыннан килә Сухайл ибн Гамр. Һәм бу инде без беләбез, аны Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә бик күп начарлыклар әйткән кеше бит инде үз заманында шигырьләр чыгарган була Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә каршы инде. Һәм сахабалар әлбәттә аны яратып бетерми торган булалар. Хәтта инде вакытында Гомар радиллаһу анху әйтә торган була. Әйдә мин аның, эй Аллаһ илчесе ди, тешен бәреп төшерим ди, теше бәрелеп төшергәч, ягъни теше төшерелгәч, ул сүзне сөйли алмас ди. Теле чыгып инде теге матур итеп сөйли алмас дип әйтә торган булган. Менә шушы Сухайл килгәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде сәһел сүзе бит инде гарәп теленнән җиңеллек дигәнне аңлата. Сухайл шуның кечерәйтелгән формасы инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде сахабаларны алдан ук әзерләп куя, сезнең эшләрегез хәзер җиңеләер ди. Ягъни шушы Сухайл килгәч, ул бик яхшы сәясәтче була бит инде, бик башлы кеше була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде алдан ук сахабаларны шушы яхшылыкка инде әзерләп куя һәм әйтә, сезнең эшләрегез хәзер җиңеләер дип. Һәм инде шушы әйберләр бөтенесе дә тәфаул дип атала дип әйтә гыйлем әһелләре.
Тәфәул, ягъни яхшылыкка юрау, теге һәрбер әйбер турында да инде яхшы фикердә булу. Тәшәум, менә шушы пессимизм дип тәрҗемә итәләр бит инде. Өметсезлекне Аллаһ илчесе тыя торган булган. Чөнки кешене күңел төшенкелеге биләп алса, ул ялкаулана һәм ахыр чиктә чынлап та уңышсызлыкка ирешергә мөмкин. Ялкауланган хәлдә, күңел төшенкелеге кешене биләп алган хәлдә, бөтенебезгә дә таныш хәл бит инде бу. Кеше чынлап та бер нәрсәгә дә кулы күтәрелми, кулы бармый бер эшкә дә, бер эшне дә эшләсе килми, хәтта инде гадәтләнгән дип әйтик инде көндәлек булган эшләрдә дә ниндидер бер авырлык сизә башлый. Инде тырышмаган кешенең инде тырышмаган очракта нәтиҗәсе дә начар була бит инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям менә шушы әйберләрне тыя торган булган. Менә шу алда әйтелгән тәфәул, менә шу яхшылыкка юрауның инде яхшы дип уйлауның асылында ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтеп калдырганча, Аллаһ турында күркәм фикердә, яхшы фикердә булу. Шушы аның асылында ята. Чөнки ул Раббысы аңа карата яхшы мөгамәләдә булуына ышана, өметләнә, Раббысы аны бер вакытта да ярдәмсез калдырмас дип инана. Һәм менә шушы үз ширатында тәвәккәллеккә өнди. Тәвәккәлләп инде зур эшләргә ябыша мөселман кеше һәм Аллаһның рәхмәте белән инде йырып чыга ул аны. Чөнки ул белә, Аллаһ Тәала аны бер вакытта да ярдәмсез калдырмаячагын. Аннан соң инде менә шушы төшләр юрау дигән әйбер бар. Безнең халкыбызда да тегене күрдем, моны күрдем, нәрсә булыр микән дип әйтүчеләр бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям төшләрендә яхшы юрый торган булган. Бер вакыт Фадил радиллаһу анха, бу инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямның җиңгәсе була, безнең әйткәндә, абыйсы Габбасның хатыны була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә килә һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, мин бик начар төш күрдем ди, синең турыда ди." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Нинди төш ул ди?" Тегесе инде сөйләп бирә: "Эй Аллаһ илчесе, төшемдә синең бер тәнеңнең бер кисәген кисеп алдылар һәм минем йортыма кертеп куйдылар" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям инде әйтә: "Бик яхшы төш күргәнсең син ди. Чынлыкта минем кызым Фатима тиздән инде малай табачак ди, малай алып кайтачак. Һәм синең улың Кусаманың сөтен аңа биреләр ди. Ягъни син аның сөт анасы булырсың ди." Һәм чынлап та озак вакыт үтми Фатима радиллаһу анха Хусейнны таба һәм инде Фадил чынлап та инде шушы Хусейнның инде сөт анасына әйләнә. Аннан соң инде төшләрне юрау турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтеп калдыра торган булган. Әйтеп калдырган төшләр ди 3 төрле була. Беренчесе, бер төрлесе яхшылыкны хәбәр итеп Аллаһ тарафыннан булганы ди. Икенче төрләре көнлек бурчу һәм вакыйгаларның шагылышы. Өченче төре куркулар. Аларны шайтан кеше күңеленә кертергә тырыша. Яхшы төш күрсәгез, аның турында сөйләсәгез була. Әгәр начар әйбер күрсәгез, берәүгә дә сөйләмичә торып намаз укыгыз ди. Менә шушы әйберләрне дә инде күрәбез инде чынлап та менә шу Фадил вакыйгасында да бит инде төш чынлап та бер дә теге матур түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямның тәнен кисеп инде аның йортына кертәләр. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям карагыз, аны ничек итеп матур итеп юрый. Һәм инде аның юраганы чынлап та тормышка аша. Мөселманнарда инде димәк, яхшы төш күрсәгез, аны сөйләргә була. Начар төш күрсәгез, аны сөйләргә ярамый. Киресенчә инде Аллаһ Тәаләдән һәрбер төрле зарарлардан, һәрбер төрле начарлыклардан сыйынып, Аллаһ Раббыбызга инде без гыйбадат кылырга тиешбез. Бу очракта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям инде намаз укуны инде әйтте. Күпкә хәерлерәк менә шу намаз укып куюы кешенең. Кеше Аллаһ турында яхшы фикердә булгач, аның күңелендә дә изгелек була, һәм аңа изге гамәл кылу җиңеләйтелә, һәм ул тирә-юн өчен изгелек чыганагына әверелә. Аллаһ Тәала турында фикерләребез яхшы булса иде, Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, хидаят, истиқамәтләр бирсен, кушканнарын үтәп, тыйганнарны тыйлып яшәргә насыйп итсен. Ахыр сулышларын сулаганда да иман кәлимәсе таибәсе булган ла илаһа иллаллаһ кәлимәләрен кат-кат әйтеп, Раббыбыз хузурына мөмин мусульман булып күчәргә һәр барчаларыбызга да насыйп итсен. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Sami'ud du'a.